Соңгы елларда район театр сәнгатенә игътибар артты. Театр коллективлары да күбәйде. Алар арасында иң-иңнәрен сайлап алу да җиңел булмагандыр. Театр атналыгына Ташлыяр мәдәният йорты старт бирде. Ташлыярлар Рәмзия Хөсәенованың Табылдык әсәрен сәхнәләштерде. Салавыз Мухан мәдәният йорты Зөлфәт Хәкимнең Искән җилләр көенә әсәрен тәкъдим итте. Безнең елның-елына авылдагы театрларыбыз бик зур җавапчылык белән, бик зур әзерлек белән район сәхнәсендә бик матур гына чыгыш ясыйлар. Һәм аларга инде менә шу театрда әзерләгән кешеләргә, артистларыбызга алар һәркайсы инде олысы да, кечесе дә алар төрле һөнәр ияләре, анда укучылар да катнаша. Һәм аларның хезмәтенә рәхмәт хисләре һәм горурлык хисләре. Иске Вәрәш мәдәният йорты Айгөл Әхмәтгалиеваның сагынган чакларында әсәрен сәхнәгә чыгарды. Айгөл Әхмәтгалиеваның бу әсәрендә сугыш еллары, шул чорның авырлыгы сурәтләнә. Үз эшчәннәр дип булмый, артистлар рольләрен зур осталык белән башкарды. Спектакльдә тамашачылар да аз түгел иде. Яшьләрнең дә театрга елдан-ел күбрәк тартылуы сөендерә. Бу спектакльдә авылыбызның олы яшьтәге апаларыбыз, абыйларыбыз катнаша. Без аның белән бик горурланабыз беренчедән. Икенчедән яшьләребез дә электә шушы спектакльләрдә йөргән яшьләребез дә катнаша инде. Аларны да һаман да шушы юнәлешкә, спектакльләргә, театрларга кертеп җибәрәсебез килә. Мин инде пенсионерка. Менә шушы яшьләргә ярып, без дә клубка йөргә өйрәнә башладык инде хәзер. Үзебезгә бик ошый. Рәхәт вакыт үткәрергә дә, ату өйдә пенсионер булып яткачтан нишләргә дә белмибез бит. Мәтрәй мәдәният йорты театр коллективының чыгышы 12 февральгә күчерелде. Мәтрәйлеләр Туфан Миңнуллинның Саташу драмасын күрсәтәчәк. Һәр өлкәдә актив мәтрәйлеләр бу эштә дә сынатмас дип ышанабыз. Ләйсән Әхмәтова, Зинар Мартинов, Мөслим телевидениесе.